Ассаламу алейкум. Бүген бер мәсьәлә турында әйтеп китәсе килә. Бу мәсьәлә әлеге вакытта халык арасында бик нык таралган, ләкин ислам динендә аның урыны юк. Кеше бу дөньядан китеп барганнан соң һәм аны юганнан соң өйдән алып чыгарга вакыт җитә. Һәм шул мизгелдә туганнары, якыннары арасында бәхәс булырга мөмкин. Менә мәетне өйдән ничек алып чыгарга? Башы белән алгамы яки аягы белән алгамы? Безнең кагыйдә бар ислам динендә. Әгәр дә безгә Аллаһ субханаһу ва тааладан яки пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва салламнан ниндидер хәлгә карата бер нинди буйрык та килмәде икән, без әлбәттә үзебездән уйлап чыгарып нәрсәдер эшләргә тиеш түгелбез. Үземнең дә очраган бар шундый хәлгә, кашан мәет ята һәм мәетне өйдән алып чыгарга вакыт җитә. Һәм шул вакытта килгән имам берәйбер әйтә, якыннары, туганнары берәйбер әйтә, килгән теге бабай берәйбер, әби берәйбер, һәм бәхәс куба, ничек алып чыгарга икән дип. Менә бу мәсьәләгә килгәндә без бөтенебез дә исебездә калдырырга тиешбез. Беренчедән, бу мәсьәлә тавыш куптара торган мәсьәлә түгел, һәм бәхәс чыгара торган мәсьәлә түгел. Шушы вакыт килеп җиткәч, менә мәетне алып чыгарга кирәк бит. Ничек җайлы, ничек уңайлы өйдән шундый рәвештә алып чыгасың. Чөнки аяк белән яки баш белән алга алып чыгарга дигән безгә ислам динендә буйрык килмәгән. Шуңа күрә дә бу мәсьәләдә ниндидер зур проблема эшләргә кирәкми. Чөнки бу бик гади мәсьәлә. Менә мәет ята, мәет ничек ята, кайсы якка карап ята, шулай күтәрәсең дә өйдән алып чыгасың. Бер проблема да юк, бер бәхәс тә юк, бер тавыш та юк.